أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Барча галәмнәрне юктан бар кылып тәрбияләп торучы Аллаһ субхана ва таалагә барча мактаулары булса иде һәм дә шушы галәмнәргә рәхмәт өчен җибәрелгән сөекле пәйгамбәребез Мөхәммәд Мустафа саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә күңелләре түреннән чыккан салават шәрифләре булса иде. Инде Аллаһ Тааля һәр барчабызга инде шушы мәҗлескә җыелганбыз икән, инде Аллаһ Тааля хәерле инде гыйлемнәр алып, хәерле инде вагазлар тыңлап, шушы вагазлар белән бу дөньяда вагазланырга насыйп әйләсә иде. Инде Аллаһ Тааля һәр барчагызга, һәр барчаларга Аллаһ Тааляның сәламе, рәхмәте һәм бәрәкәтләре булса иде. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Инде әлхәмдүлилләһ менә бер ай элек инде күп кенә, ягъни бөтен дип әйтергә дә була инде уку йортлары үзләренең инде озын яллардан соң инде үзләренең ишекләрен яңадан ачып җибәрделәр. Ягъни гыйлем юлына инде яңадан керешеп киттек. Инде монда инде укучылар гына түгел, студентлар гына түгел, ә инде әти-әниләр дә шулай ук. Чөнки инде менә минем дә өченче бала менә беренче класска керде хәзер. Инде ягъни аның белән бергә инде менә иптәшләр белән дә сөйләшкәндә дә кемдер сәгать 10-га хәтле дәрес әзерли, кемдер 11-гә хәтле дәрес әзерлибез дип әйтә, кемдер 12-гә хәтле дәрес әзерләдек дип әйтә. Ягъни инде алар белән бергә инде әти-әниләр дә дәрес әзерлиләр. Шуңа күрә инде инде бөтен кеше гыйлемдә. Бөтен кеше гыйлемдә. Ягъни бәлкем инде Аллаһ Тааля шулай итеп тә куйгандыр инде бүгенге көндә инде эш артык күп түгел, ягъни су ташыйсы юк, утын алып кайтасы юк. Инде Аллаһ Тааля әти-әниләрен дә шушы гыйлем юлына инде кертте, ягъни балалар белән бергә инде әти-әни дә дәрес әзерли. Шуңа күрә инде бүгенге инде вагазыбыз да менә шушы гыйлемгә багышланган булыр. Һәм инде монда инде гыйлем һәр бер адәм баласына хас булган бер гамәлдер. Ягъни һәр бер адәм баласы инде шушы гыйлем ала, гыйлем өсти, гыйлем өйрәнә. Һәм инде галимнәр дә әйткәннәр, әгәр дә дөньяда нинди дә булса биеклеккә ирешәсегез килсә, сезгә кирәк гыйлем дип әйтә. Шулай ук, әгәр дә ахирәттә зур дәрәҗәләргә ирешәсегез килсә, сезгә кирәк гыйлем дип әйтә. Әгәр дә дөньяда да, ахирәттә дә зур дәрәҗәләргә ирешәсегез килсә, сезгә кирәк гыйлем дип әйтә. Ягъни бу инде галимнәрнең сүзләре. Һәм инде гыйлем дигән сүз, ягъни гыйлем дигән сүз Коръәндә төрле мәгънәләрдә 800дән артык мәртәбә искә алына икән. Ягъни Коръәни Кәримдә гыйлем дигән сүз төрле-төрле мәгънәләрдә инде 800дән артык мәртәбә инде искә алына дип әйтелә. Һәм инде әлбәттә инде менә гыйлем инде хакында сөйләшкәндә, әлбәттә Аллаһ Тааля гыйлемле кешенең дәрәҗәсен күтәрә. Ягъни гыйлемле кешенең инде дәрәҗәсен күтәрә. Һәм инде моның турында Аллаһ Тааля әйтә. Әз-Зумар сүрәсендә бу Аллаһ Тааля әйтә, әйт дип әйтә. Белгән кешеләр белән белмәгән кешеләр тиң була аламы дип әйтә. Ягъни белгән кешеләр белән белмәгән кеше тиң була аламы ди. Ягъни менә шушы аятта җитәр иде, инде гыйлем хакында инде сөйләсәң, ягъни гыйлем турында менә шушы аятны генә әйтсәң дә, инде шушы җитәр иде шикелле. Әмма ләкин Аллаһ Тааля Коръәндә һәм инде Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм үзенең хәдисләрендә гыйлем хакында бик күп инде Коръәндә аятлар килә һәм инде Пәйгамбәрнең хәдисләрендә дә гыйлем хакында бик күп инде хәдисләр инде искә алына. Ягъни белгән кешеләр белән белмәгән кешеләр тиң булырмы дип әйтә. Ягъни без дә беләбез бит инде, бүгенге көндә эшкә алсаң да, иң беренче син укыганмы дип сорыйлар, кем кайбер урыннарда бөтенләй анда стажың бармы дип сорыйлар. Ягъни бүгенге көндә инде каядыр эшкә алганда да монда инде гыйлем кирәк. Гыйлем кирәк. Һәм инде Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә, гыйлемле кеше дип әйтә, күктәге ай шикелле. Я гыйлемле кеше күктәге ай шикелле ди, ә гыйбадәт кылучы йолдызлар шикелле дип әйтә. Гыйбадәт кылучы йолдызлар шикелле ди. Ягъни Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм гыйлемле кешене күктәге ай белән чагыштыра, ә гыйбадәт кылучы йолдызлар шикелле, йолдызлар белән чагыштыра. Ягъни монда инде ничек иттереп моны аңларга? Гыйлемле кеше башкаларга да үзенең гыйлемен тарата. Ягъни ай менә караңгы кичне яктырткан шикелле, ай караңгы кичне яктырткан шикелле, инде гыйлемле кеше үзенең гыйлемен башкаларга да тарата. Ә гыйбадәт кылучы, ягъни пәйгамбәребез аны йолдыз белән инде тиңли, йолдыз белән чагыштыра. Ул инде аның уты бик әз генә генә, ягъни ул үзен күрсәтеп торыр өчен генә янып тора. Ягъни шулай күрәбез дә без аны, һәм инде менә гыйбадәт кылучы дип әйтә, аның дип әйтә, гыйбадәте үзе өчен дип әйтә, үзе өчен. Шуңа күрә инде менә пәйгамбәребез инде шулай инде чагыштыру китерә. Һәм инде монда сорау туа, ни өчен гыйлемле кеше ай белән чагыштырган, ә кояш белән түгел? Ни өчен гыйлемле кешене инде пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм кояш белән түгел, ә ай белән чагыштыра? Монда инде галимнәр җавап бирәләр, кояш, ягъни менә ай инде айның үзенең яктысы түгел. Ягъни ул дип әйтә, инде шушы кояшның яктысын алып, инде шуны тарата дип әйтә. Ягъни русча әйтеп әйткәндә отражайте. Ягъни кояшның яктылыгын инде тарата дип әйтә ай. Шуңа күрә инде кояш, ягъни кояшның инде нуры, менә галимнәр бит шушы гыйлемне алган инде пәйгамбәрдән. Ягъни иң зур гыйлем иясе ул пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм. Шуңа күрә инде менә шушы кояш ул пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм. Ул инде гыйлемне калдырды һәм шушы галимнәр аны инде алалар. Шушы гыйлемне алалар, шуны өйрәнәләр. Ягъни пәйгамбәрбез калдырган гыйлемне галимнәр өйрәнеп, шуны башкаларга тараталар. Һәм шулай ук инде тагын бер инде фикер бар шундый, ягъни кояш, кояш түгәрәк, ул зураймый. Ягъни зураймый да, кечерәйми дә. Ягъни аның диаметры ничек бар, ул шулай тора. Ә инде ай дип әйтә, ул инде зурая яки инде кечкенәя, инде һәрберебездә күргәнебез бар шулай бит. Галимнәр дә шулай. Ягъни гыйлем алган саен инде ул инде үсә. Ягъни ай да үскән шикелле, гыйлем алган саен галимнәр дә үсә. Ягъни бу инде Аллаһ Тәгалә гыйлемле кешенең дәрәҗәсен күтәргән. Ягъни дәрәҗәсе инде зур инде булып тора. Шуңа күрә инде менә пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм дә инде чагыштыра, инде ай белән чагыштыра, инде һәм инде шулай ук инде Аллаһ Тәгалә дә шушы белгән кешенең дәрәҗәсен бик зур, ягъни белгән белән белмәгән арасында аерманы безгә инде әйтеп күрсәтте. Шулай ук инде гыйлем ул шундый нәрсә, кешеләр анда ярышырга тиеш. Кешеләр анда ярышырга тиеш. Һәм инде Аллаһ Тәгалә Коръәни Кәримдә әйтә, Аллаһ дип әйтә, бу инде Әл-Муҗадәлә сүрәсе. Аллаһ Тәгалә әйтә, Аллаһ иман китергәннәрне һәм гыйлем бирелгән кешеләрне дәрәҗә ягыннан күтәрер. Аллаһ сезнең ни кылганыгызны белә дип әйтә. Ягъни инде Аллаһ Тәгалә гыйлем ияләренең инде дәрәҗәсен күтәрә. Һәм дә ни өчен инде гыйлемдә менә Аллаһ Тәгалә бөтен кешене дә бер тигез итмәгән. Ягъни Аллаһ Тәгалә теләсә бөтен кешегә дә инде гыйлемне бер дәрәҗәдә бирер иде. Бер дәрәҗәдә, ягъни бөтен кешедә гыйлемле булу бер караганда яхшы бит. Әмма ләкин Аллаһ Тәгалә шулай итмәгән. Ни өчен дигәндә, адәм балалары гыйлемдә ярышсыннар өчен. Ягъни бер-берсе белән инде ярышсыннар өчен. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә инде бөтен кешегә тигез итеп инде бирмәгән. Ягъни без күп вакытта менә шушы дөнья да инде ярышкан шикелле адәм балалары менә диндә, гыйлемдә ярышырга тиешләр. Шулай ук шәригать гыйлемен алу иң яхшы гамәл булып тора. Ягъни шәригать дини гыйлем алу иң яхшы гамәл булып тора. Һәм инде пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә, Аллаһ кемгә хәерлелек теләсә дип әйтә, аңа дини гыйлем бирер, ди. Аллаһ кемгә хәерлелек теләсә, аңа дип әйтә, дини гыйлем бирер дип әйтә. Шуңа күрә инде менә Әлхәмдүлилләһ, инде менә монда мәдрәсә дә үзенең ишекләрен ачты. Сез инде монда менә шәкертләр, инде шушы мәдрәсәгә укырга дип, Аллаһның гыйлемен алырга дип инде килдегез. Инде шуңа күрә инде сөенергә кирәк. Сез Аллаһның иң хәерле бәндәләре. Аллаһның иң хәерле бәндәләре булып торасыз. Һәм инде ни өчен Аллаһ шәригать гыйлеменең дәрәҗәсен күтәргән? Чөнки кешенең гыйбадәте, гыйлеме арткан саен, дини гыйлеме арткан саен, аның дип әйтә, гыйбадәте дөресрәк була, тәкъвалыгы арта дип әйтә. Ягъни Аллаһтан куркуы, инде гыйбадәте инде яхшыра, инде арта, инде гыйбадәтнең дәрәҗәсе арта ди. Шулай ук шәригать гыйлемен гыйлеме пәйгамбәрләрнең мирасы дип әйтә. Ягъни шәригать гыйлеме пәйгамбәрләрнең мирасы булып тора. Һәм инде пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә, дөреслектә галимнәр пәйгамбәрләрнең варислары ди. Дөреслектә галимнәр пәйгамбәрләрнең варислары булып тора. Һәм инде пәйгамбәрләр динар һәм дирхам калдырмадылар, алар фәкать гыйлем калдырдылар. Алар фәкать гыйлем калдырдылар. Шуңа күрә инде Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләмне генә инде карасак та, ул инде үзеннән соң ниндидер зур байлыклар калдырмады, ә гыйлем калдырды. Ягъни сәхабәләргә инде гыйлем биреп калдырды. Һәм инде Әбу Хурайра инде көннәрдән бер көнне инде шушы базарда инде йөргәндә дип әйтә, менә шушы күреп ала базардагы ыгы-зыгыны, кемдер сата, кемдер ала, кемдер сөйләшә, кемдер инде бәхәсләшә һәм инде шунда инде әйтә, сез дип әйтә, монда сезгә кайгы булсын дип әйтә, сез монда инде бәхәсләшеп, инде сату алу белән инде мәшгульсез, әмма ләкин мәчеттә дип әйтә, пәйгамбәрнең мирасын тараталар ди, дип әйтә. Һәм инде бөтен базар инде кешеләре, базарда булган кешеләр инде китәләр, йөгереп китәләр базарга, мәчеткә һәм инде барсалар, инде анда инде кемдер инде гыйлем ала, кемдер Коръән укый, кемдер инде хәдис укый, кемдер инде бер-берсе белән сөйләшеп утыралар шушы гыйлем турында һәм инде кире кайталар. Кире кайталар һәм инде шуннан соң әйтәләр, анда пәйгамбәрнең мирасын өләшмиләр бит дип әйтә. Шуннан соң нәрсә күрдегез соң сез анда дигәч, анда менә кемдер гыйлем ала, кемдер сөйләшә, кемдер хәдис өйрәнә дигәннән соң, инде менә шушы пәйгамбәрнең инде мирасы дип әйтә. Ягъни гыйлем ул инде пәйгамбәрләрнең мирасы булып тора. Һәм инде менә бүгенге көндә инде дини гыйлемне алу, әлбәттә инде алыр өчен бөтен мөмкинлекләр бар. Инде менә үзебезнең мәдрәсәдә инде бушка инде киләсең, укыйсың, инде кирәк булса ашау бар, кирәк булса инде шушы бөтен уңайлыклары бар, ягъни инде килеп укырга бөтен теге мөмкинлекләр инде тудырылган. Шулай ук кеше иң күп вакытын гыйлемгә сарыф итәргә тиеш. Кеше, адәм баласы иң күп вакытын гыйлемгә сарыф итәргә тиеш. Һәм инде Аллаһ Тәгалә Коръәндә безгә инде хәтта менә шушы бер дога да өйрәтә. Дога да өйрәтә Коръәни Кәримдә, бу инде Таха сүрәсе 114 аятта Аллаһ Тәгалә инде әйтә, инде бисмиллаһ, аузу биллаһи минәш шайтанир раҗим, Рабби зидни гыйльма ди. Ягъни, и Раббым, гыйлемемне арттыр дип әйтә. Ягъни менә бу кечкенә генә дога, инде шушы доганы инде һәр вакытта, һәр көнне инде укып йөрергә кирәк. Һәм инде Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм дә менә шушы доганы һәр вакытта да укып йөргән. Рабби зидни гыйльма, ягъни я Раббым, минем гыйлемемне арттыр дип. Һәм инде шулай ук инде Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм иртәнге намаздан соң һәр вакытта әйтә торган була: "Я Аллаһ, дөреслектә мин синнән файдалы гыйлем, хәерле һәм кабул була торган гамәл сорыйм" дип әйтә торган була. Ягъни пәйгамбәр менә шушы инде шушыны инде я Раббым, дөреслектә мин синнән файдалы гыйлем, хәерле һәм кабул була торган гамәл сорыйм дип инде дога кыла торган пәйгамбәребез һәр иртәнге намаздан соң. Һәм инде әлбәттә инде гыйлемне эзләргә кирәк, гыйлем инде ны алырга кирәк, файдаланырга кирәк. Һәм инде пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә, кем дип әйтә, гыйлем юлына басса, аңа җәннәт юлы җиңеләйтелер ди. Кем гыйлем юлына басса, җәннәт юлы җиңеләйтелер дип әйтә. Һәм инде шулай ук пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм бер хәдисендә әйтә, кем дип әйтә, гыйлем алырга яки гыйлем бирергә мәчеткә килсә ди, Аллаһ юлында көрәшкә чыккан шикелле булыр дип әйтә. Ягъни җихадка, ягъни Аллаһ юлында инде көрәшкә чыккан шикелле булыр ди. Кем дип әйтә, мәчеткә гыйлем алырга яки инде гыйлем инде бирергә, гыйлем таратырга килсә дип әйтә. Инде менә бер караганда, инде Аллаһ юлында шушы көрәшкә чыккан кешенең дәрәҗәсе инде бик зур. Инде китаплардан укып беләбез, инде бик зур. Хәтта инде шушы юлда инде вафат булса да, инде адәм баласы ул инде шәһид булып киткән була. Шуңа күрә менә шушы инде гыйлем, инде гыйлем, гыйлем алырга чыккан кеше, инде яки инде гыйлем алырга, яки инде гыйлем таратырга чыккан кеше, әлбәттә инде аның дәрәҗәсе бик зур дип әйтә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм. Һәм дә Гали ибн Әбу Талиб әйтә, галим дип әйтә, ураза тотучыдан, төнге нәфил намазлар укучыдан, Аллаһ юлында көрәшүчедән хәерлерәк дип әйтә. Галим кеше ураза тотучыдан, шулай ук инде төнлә нәфил намазлары укучыдан һәм Аллаһ юлында көрәшүчедән хәерлерәк дип әйтә. Һәм шулай ук инде Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә, кем дип әйтә, мәчеткә гыйлем алу яки инде гыйлем тарату нияте белән чыкса, тулы хаҗ кылган әҗер язылыр дип әйтә. Кем дип әйтә, мәчеткә гыйлем алу яки инде гыйлем тарату нияте белән чыкса, аңа дип әйтә, тулы хаҗ кылган әҗер савап язылыр дип әйтә. Һәм шулай ук инде гыйлем мәҗлесләрендә дә катнашу. Ягъни гыйлемне инде мәдрәсәгә килеп алырга була, аерым инде мәчетләрдә гыйлем бирә торган дәресләрдә катнашырга була. Шулай ук инде гыйлемне менә шушындый инде вагаз кичәләрендә яки инде мәчеткә җыелган кешеләр белән инде менә намаздан соңмы, намазга хәтлеме утырып инде аралашырга була, инде хадис укырга була, Коръән укырга була, ягъни гыйлем турында сөйләшергә була һәм инде менә шушындый гыйлемнәрдә, шушындый мәҗлесләрдә әлбәттә инде катнашырга кирәк. Һәм инде Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә, җәннәт бакчалары яныннан үткәндә дип әйтә, сез дә анда катнашыгыз ди. Җәннәт бакчалары яныннан үткәндә сез дә анда катнашыгыз ди. Шуннан соң инде сорадылар, ә нәрсә соң ул җәннәт бакчалары дип. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтте, гыйлем мәҗлесләре диде. Ягъни гыйлем мәҗлесләре җәннәт бакчалары булып тора дип әйтә. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә, әгәр дип әйтә кеше Аллаһны зикер итәр өчен, әгәр дип әйтә кешеләр Аллаһны зикер итәр өчен җыелсалар, ул мәҗлескә тынычлык иңәр дип әйтә. Ул мәҗлескә тынычлык иңәр, үзенең һәм инде Аллаһ үзенең рәхмәтен салыр дип әйтә, һәм фәрештәләр шушы мәҗлесне урап алырлар дип әйтә. Ягъни фәрештәләр дә шушы мәҗлесләрдә катнашырлар дип әйтә. Хәтта инде шундый инде риваять тә бар, шушы мәҗлесләрне фәрештәләр эзләп йөреп, шуны Аллаһка барып, әлбәттә инде Аллаһ Тәгалә үзе хәерлерәк белә, шуны инде Аллаһка барып инде әйтеп, инде Аллаһ Тәгалә әйтә, мин дип әйтә, шушы мәҗлестәгеләрнең бөтенесен дә кичердем дип әйтә. Бөтенесен дә гафу итәм дип әйтә. Шуннан соң фәрештәләр әйтерләр, анда дип әйтә, шундый бер кеше бар, ул дип әйтә, мәҗлескә дип килмәде. Шушы инде гыйлем алырга дип килмәде, аңа инде кемгәдер инде йомышы бар иде. Кемгәдер йомышы бар иде, әмма ләкин ул читенсенеп, ул кешене каядыр инде мәҗлес арасыннан тартып чыгармады, шуңа гына шуны көтеп утыра. Шуңа гына ул шунда катнаша дигәннән соң, Аллаһ Тәгалә әйтә, мин аны да гафу иттем дип әйтә. Аны да гафу итәм дип әйтә. Гыйлем ул корал дип әйтә. Гыйлем ул корал, ә аның максаты изгелек кылу. Ягъни менә гыйлем алабыз, инде гыйлем өйрәнәбез, гыйлем туплыйбыз һәм инде безнең максат шушы гыйлемне хәерле юлда файдалану. Хәерле юлда файдалану. Гыйлем, чөнки менә гыйлем арткан саен, инде гыйлем арткан саен гыйбадәтнең дә дәрәҗәсе арта дидек. Ягъни инде менә мәдрәсәгә укырга киләләр, инде сорыйсың, инде кемнән өйрәндең, кемдер инде үзем өйрәндем дип әйтә, кемдер инде әни өйрәтте дип әйтә, кемдер инде әбидән өйрәнеп калдым дип әйтә. Ягъни инде әлбәттә инде бу хәерле, бу яхшы, әмма ләкин кайсы вакытта тыңлап карыйсың, инде хаталар бар. Хаталар бар. Һәм инде шушы хаталарны Әлбәттә инде мәдрәсәгә килгәч ул аны инде төзәтә. Шуңа күрә инде гыйлем арткан саен аның инде гыйбадәте дә, гыйбадәте дә инде гыйбадәтенең дәрәҗәсе дә өстенрәк була. Чөнки әгәр дә инде шушы сүрәләрне укыганда, инде намазда сүрәләр укыганда, әгәр дә инде хаталар белән укыйбыз икән, шушы намазыбызның дәрәҗәсе кимрәк була. Инде әгәр дә инде хатасыз укысак, инде дәрәҗәсе дә өстенрәк була. Теге балта әгәр дә инде үтмәсә, балта үтмәсә, аның белән эшләү кыен. Ягъни аның белән эшләве кыен, эшләве авыр. Инде ясаган әйбер дә, ул балта белән ясаган әйбер дә инде матур чыкмый. Ягъни матур инде җиренә җиткән булып чыкмый. Шуңа күрә инде менә гыйлем күбрәк булган саен инде безнең инде гыйбадәтләребез дә кабул теге дәрәҗәсе биегрәк була. Көннәрдән бер көнне Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм сәхабәләр белән түгәрәкләшеп инде утырып, инде гыйлем сөйләшәләр. Ягъни Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм үзенең сәхабәләренә гыйлем өйрәтә, дәрес бирә. Һәм инде шушыннан дип әйтә, шушы мәҗлес яныннан инде өч кеше узып китеп бара. Ягъни инде каяндыр киләләр һәм инде шушы мәҗлес яныннан алар инде узып узып баралар. Шуның икесе дип әйтә, шушы мәҗлес янында туктый. Икесе дип әйтә, шушы мәҗлес янында туктый, берсе узып китә дип әйтә. Туктамыйча узып китә ди. Шуннан соң Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм үзенең шушы дәресен биреп бетергәннән соң, Пәйгамбәрбез әйтә, бу өч кеше турында сезгә хәбәр биримме дип әйтә. Бу өч кеше турында сезгә хәбәр биримме ди. Шуннан соң инде сәхабәләр әйе инде хәбәр бир дигәннән соң Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә, беренчесе дип әйтә, Аллаһның рәхмәтен теләде һәм Аллаһ Тәгалә монда инде өч кеше дидек, берсе инде китте, берсе дип әйтә, бер буш урын бар иде, шунда барып утырды дип әйтә. Бер буш урын бар иде, шунда барып утырды ди. Икенчесе дип әйтә, ул инде бераз арттарак утырды. Ягъни бераз арттарак утырды, ә инде өченчесе китте ди. Һәм инде Пәйгамбәрбез бу өч кеше турында сезгә хәбәр биримме дигәннән соң, инде беренчесе дип әйтә, Аллаһның рәхмәтен теләде, Аллаһның рәхмәтен теләде, Аллаһ үз рәхмәтенә алды дип әйтә. Ягъни Аллаһның рәхмәтен теләгән иде, Аллаһ Тәгалә шушы мәҗлеснең эченә аны инде урын инде биреп, аны инде шушы аңа инде урын булды анда. Шунда ул кереп утырды дип әйтә. Икенчесе дип әйтә, икенчесе дип әйтә, оялды дип әйтә. Ягъни кешеләрне инде аралап, анда инде каядыр эчкә кереп, инде утырырга, кешеләрне этеп, инде утырырга оялды дип әйтә, һәм Аллаһ та оялды ди. Әмма ләкин шуңа да карамастан, инде беренчесенең Аллаһ Тәгалә дәрәҗәсен күтәрде дип әйтә. Аңа урын билгеләнде, дәрәҗәсен күтәрде ди, һәм инде аның гөнаһларын гафу итте һәм аны җәннәткә кертте ди. Аны җәннәткә кертте дип әйтә. Икенчесен дә дип әйтә, Аллаһ Тәгалә аның да дәрәҗәсен күтәрде ди. Аның да дәрәҗәсен күтәрде ди, һәм инде әмма ләкин аның дәрәҗәсе дип әйтә, беренчесенә караганда түбәнрәк дәрәҗәдә булды дип әйтә. Әмма ләкин шуңа да карамастан аның да дәрәҗәсен күтәрде ди. Ә өченчесе дип әйтә, Аллаһтан йөзен борды, Аллаһ та аннан йөзен борды дип әйтә. Ягъни ул инде шушы мәҗлескә инде каласы килмәде, инде ягъни инде теге бәлкем инде тәкәбберләнгәндер, ул инде шушы мәҗлестән китте дип әйтә. Һәм инде Аллаһтан йөзен борды, Аллаһ та аннан йөзен борды дип әйтә. Һәм инде беләбез инде менә Коръәни Кәримдә дә иң беренче аятлар, иң беренче иңгән аятлар ул да булса шушы укы дип башлана. Ягъни пәйгамбәребезгә Җәбраил фәрештә килеп, инде укы дип әйтә, ягъни бер генә түгел, өч мәртәбә укы дип әйтә. Шуңа күрә инде менә шуннан без инде аңлыйбыз, инде шушы гыйлемнең, инде гыйлемнең дәрәҗәсе әлбәттә инде бик күп. Бик күп шул шушы бигрәк тә инде менә шушы дини гыйлемнең инде дәрәҗәсе инде бик югары булып тора. Әмма ләкин инде кызганыч, бүгенге көндә инде менә шушы дини гыйлемне алу мөмкинлеге инде мәдрәсәләрдә, мәчетләрдә, инде әмма ләкин мәктәпләрдә шушы дини гыйлем бирү инде бүгенге көндә бик инде юк диярлек инде, юк диярлек, шуңа күрә инде һәм инде моның турында да, инде моның турында да Аллаһ Тәгалә Коръәни Кәримдә әйтә, Рум сүрәсендә әйтә Аллаһ Тәгалә. Аллаһ Тәгалә әйтә, дөньяның тышкы гыйлемен бөтен нәрсәсен белерләр дип әйтә. Ягъни дөнья менә бүгенге көндә әгәр дә инде карасак, инде дөньяда нәрсә бар, инде адәм баласы бөтенесен дә инде белә. Кирәк булса теге техникасын да ясый, кирәк булса башкасын да, инде анда инде айга да менәләр. Ягъни инде дөньяның бөтен инде нәрсәсен беләләр, әмма ләкин ахирәт турында инде күп нәрсәне белмиләр дип әйтә. Ахирәт турында күп нәрсәне белмиләр дип әйтә. Һәм инде менә дөнья гыйлемен генә өйрәнүнең инде мисалы, инде мисалы инде чагыштыралар. Менә ипинең ипи генә икәнен белеп, инде аның инде кайда үскәнен, ничек иттереп инде үскәнен, ничек чәчкәннәрен, ничек инде җыеп алганнарын, ничек аннан инде он ясаганнарын, ничек пешергәннәрен, инде менә шуның белән инде чагыштыралар. Гыйлемне инде дини, шушы дөньяви гыйлемне генә алып, инде дини гыйлемне алмаган инде кешене менә шуның белән чагыштыралар дип әйтәм. Һәм инде шуннан соң Аллаһ Тәгалә дәвам итеп әйтә, инде сез дип әйтә, үзегезгә карап фикерләгәнегез бармы ди. Сез дип әйтә, үзегезгә карап фикерләгәнегез бармы дип әйтә. Һәм инде әгәр дә инде Аллаһ Тәгалә әйтә, мин дип әйтә, сезне иң яхшы кыяфәттә яраттым ди. Мин дип әйтә, сезне иң яхшы кыяфәттә яраттым дип әйтә. Һәм инде менә монда инде уйлап карасак, инде безнең менә шушы физиология ягыннанмы яки инде кыяфәтебез ягыннанмы, без кайсы яктан башка Аллаһ Тәгалә инде башка юктан бар иткән затлардан кайсы яктан өстен икәнбез. Ягъни Аллаһ Тәгалә бит әйтә, мин сезне иң яхшы кыяфәттә яраттым дип әйтә. Һәм инде менә әгәр дә инде менә чагыштырып карасак, менә җир йөзендә шундый инде тереклек ияләре бар, адәм баласына караганда кайбер яклары белән адәм баласына караганда күпкә өстенрәк булып торалар. Әгәр дә инде карасак, инде көчле дисә, берәү мисал өчен инде менә мин бик көчле дип әйтсә, инде аның көче филнекеннән дә артык була алмый. Ягъни фил адәм баласына караганда инде көчлерәк. Шулай бит инде? Фил адәм баласына караганда көчлерәк. Менә бер яктан караганда көч ягыннан инде адәм баласы әллә ни инде мактана алмый. Шулай ук инде мин инде тиз йөгерәм дип әйтсә, мин тиз йөгерәм, мине берәр төрле спортсмен инде тиз йөгерәм дип әйтсә, инде ул дип әйтә, леопардны уза алмас иде дип әйтә. Леопардны уза алмас иде дип әйтә. Кемдер әйтергә мөмкин, мин дип яхшы сизәм дип әйтә. Кемдер инде әйтергә мөмкин, мин бик яхшы сизәм дип әйтә борын белән. Әмма ләкин эт кешегә караганда миллион мәртәбә яхшырак сизә икән. Эт кешегә караганда миллион мәртәбә яхшырак сизә икән. Мин яхшы күрәм дип әйтсә, бөркет безгә караганда 80 мәртәбә яхшырак күрә икән. Бөркет адәм баласына караганда 80 мәртәбә яхшырак инде күрә икән. Шуңа күрә инде менә ишетү буенчамы яки инде башка яклар яг буенчамы шунда инде адәм баласына караганда күпкә өстенрәк булган тереклек ияләре бар. Әмма ләкин Аллаһ Тәгалә әйтә, мин дип әйтә, кешене иң хәерле кыяфәттә яраттым дип әйтә. Һәм инде монда инде тагын бер мисал, моннан 50 еллар элек чама белән инде Франция җирлегендә, ягъни Алжирның сахраларында дип әйтә, үткәрәләр атом бомбасының инде тикшерүен, ягъни шартлатып карыйлар инде атом бомбасын. Инде һәм инде шушы сахрага инде чыгарып куялар шушы атом бомбасын, моны инде шартлатып тикшереп карар өчен, инде ничек шартлый, инде күпме җиргә җитә, диаметры күпмегә дип. Һәм инде шушы бомбаны алып барып куялар. Бер инде җиргә инде монда инде бер кеше дә калмый, бер нинди тереклек иясе юк. Шушында инде үзләре инде еракка китеп, инде шушы бомбаны шартлаталар. Бомба шартлый дип әйтә, шартлый, аның инде шушы төтеннәре, инде агулы матдәләре инде күккә инде гөмбәз булып менеп китә. Шушы урында зур гына чокыр барлыкка килә дип әйтә, һәм инде карасалар, шушы бомба шартлаган урыннан нәрсәдер чаба. Ягъни нәрсәдер чаба. Инде карасалар, чаба икән чаян. Чаба икән чаян, һәм инде шуннан соң менә шушы чаянны 20 ел буе тикшерәләр дип әйтә. 20 ел буе тикшерәләр, һәм инде шундый тикшергәннән соң шундый нәтиҗәгә киләләр, шушы чаян дип әйтә, кеше үлә торган радиациядән 300 мәртәбә радиацияне арттырганнан соң чаянга бернинди зыян юк икән. Ягъни кеше үлә торган радиацияне 300 мәртәбә арттырганнан соң инде шушында инде җибәреп калырылар чаянны, чаянга бернинди зыян юк икән. Шулай ук 2 тәүлек дип әйтә, 48 сәгать инде сусыз тора ала, ягъни һавасыз тора ала дип әйтә. 60 градус салкынмы яки инде 60 градус эссеме, чаянга бер нәрсә дә юк. Ягъни йөткерми дә, төшкерми дә, инде баш та авыртмый, бернинди зыян юк. Ягъни менә шушы чаян, ягъни менә әгәр дә инде карасак, чаян адәм баласына караганда, адәм баласына караганда инде күпкә инде өстен яклары күп икән. Әмма ләкин Аллаһ Тәгалә әйтә, мин дип әйтә, кешеләрне, адәм баласын иң хәерле кыяфәттә яраттым дип әйтә. Әмма ләкин нәрсә белән иң яхшы кыяфәттә? Әлбәттә инде гыйлем белән. Әлбәттә инде гыйлем белән адәм баласы бүгенге көндә шушы гыйлем белән филдән дә көчлерәк техникалар ясый, леопардтан да кызурак инде машиналар инде чыгара, шулай ук инде эттән дә яхшырак сизүче аппаратлар чыгара, инде бөркеттән дә яхшырак күрүче төрле-төрле бинокльләр, инде башка төрле җайланмалар чыгара. Ягъни менә шушы гыйлем белән, гыйлем белән адәм баласының инде дәрәҗәсе инде күтәрелгән. Һәм инде шулай ук инде Аллаһ Тәгалә инде шушы адәмне барлыкка китергәч, инде фәрештәләргә инде әйтә бит, инде мин дип әйтә, җир йөзенә шушы адәмне барлыкка китерәм дип әйтә. Һәм инде монда инде фәрештәләр син дип әйтә, инде кан коючы, ягъни кешене инде барлыкка китерәсең, без бит инде гыйбадәт кылабыз, синең кушканнарыңны үтибез. Инде дигәннән соң мин дип әйтә, инде аңа гыйлем бирәм дип әйтә, гыйлем бирәм дип әйтә. Инде шушы гыйлем белән ул сездән инде күпкә өстенрәк булыр дип әйтә. Шуңа күрә инде гыйлем әлбәттә инде менә диндә инде бик зур, һәм инде Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм дә әйтә, гыйлем алу бишектән алып ләхеткә кадәр фарыз дип әйтә. Адәм баласы һәр вакытта, һәр көн инде гыйлем өстендә эшләргә тиеш, гыйлем алырга тиеш, шушы гыйлемне хәерле юлда файдаланырга тиеш, шушы гыйлемне хәерле гамәлләр кылырга тиеш. Шуны инде үзеннән теге үзенә генә алып калып түгел, инде әйттек бит инде ой шикелле булырга, ягъни аны инде чәчәргә, аны инде башкаларга таратырга кирәк. Инде шулай итсәк кенә, инде әлбәттә гыйлемнең файдасы инде була. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد خلقنا الإنسان من سلالة من طين ثم جعلناه نطفة في قرار مكين ثم خلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مضغة فخلقنا المضغة عظاما فخلقنا المضغة عظاما فكسونا العظام لحما ثم أنشأناه خلقا آخر فتبارك الله أحسن الخالقين. ثم إنكم بعد ذلك لميتون ثم إنكم يوم القيامة تبعثون. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Әлхәмдүлилләһи раббил галәмин вассалату вассаламу аля расулина Мухаммадин ва аля алихи ва асхабихи әҗмәгыйн. Аллаһумма иҗгалил Куръана лана фид дөнья карина ва фил кабри мунисан ва фил кыямәти шәфиган ва иләл җәннәти рафикан ва иләл хайрати куллиха далила ва имама. И Раббым, шушы укылган Коръән аятьләренә булган хата кимчелекләрне гафу ит. Шушы укылган Коръән аятьләренә булган әҗер савапларын галәмнәргә рәхмәт өчен җибәрелгән сөекле пәйгамбәребез Мөхәммәд Мостафа саллаллаһу алейһи вә сәлләмнең рух шәрифенә ирештер һәм дә аның әһле бәйтенә, сәхабәләрнең рухларына ирештер. Һәм дә безләрдән дога өмет шушы мәҗлестә куллар догага кулларын күтәреп утырган барчаларыбыздан да дога өмет иткән әрвахларның рухларына ирештер, рухларын шат кылсаң иде, я Раббил галәмин. Я Раббым Аллаһ, шушы мәҗлестә сөйләнгән вәгазьләребезне, я Раббил галәмин, шушы вәгазьләр белән вәгазьләнеп, инде шушы дөньяда Үзең разый булырлык гамәлләр кылырга насыйп ит. Я Раббым, һәр барчаларыбызга да Үзеңнең кушканнарын үтәп, тыйганнарыннан тыелып, Үз каршыңа кайтканда да, соңгы сулышларыбызда да Лә иләһә илляллаһ Мухаммәдер Расулуллаһ кәлимәсе белән һәр барчаларыбызга да вәгъдә иткән җәннәтләреңә, рәхмәтләреңә ирешергә, Я Раббил Галәмин, бер Үзең насыйп әйләсәң иде. Раббәнә атина фид дөнья хәсәнәтән фил ахирәти хәсәнәтән ва кыйна газабән нар бирахмәтикә я архамар рахимин. Амин. Аллаһу әкбәр. Аллаһу.